Җылы яктан кайтучы кошлар үзләре белән гриппта ияртергә мөмкин. Моны истә тотып, Искезәйдә яшәүче Нияз Салихов кош-кортларын урамга чыгармый, аларны ябылуда тотуны өстен күрә. Күп еллар дәвамында мал табибы булып эшләүче, авырган кошны да бик яхшы аера. Авыру тавыкларны инде алар күренеп тора, аларның кәефләре булмый, борыннарыннан агып торырга мөмкин. Алар буйык булып утырып торалар. Кошлар кайту чорында йорт кошларын ябык урыннарда тотарга кирәк. Урамга һәм сулыкларга чыгармаска киңәш итә ветеринария белгечләре. Билгесез җитештерүчеләрдән азык һәм кош-корт сатып алмауың хәерле булуын искәртәләр. Киек кошлар белән, бүтән кыргый кошлар белән әйтик, азыкны ябык урыннарда сакларга зарури. Чөнки чыпчыклар, күгәрченнәр кереп анда үзләре белән алып керергә мөҗитләр, шуның белән безнең ул чирбарлыкка килергә мөҗит. Хәзерге көндә районда кош гриппы буенча вәзгыять тотрыклы, тик шулай да ветеринария берләшмәсе белгечләре сак булырга киңәш итә. Зәй районында 10 фермер хуҗалык кошчылык белән шөгыльләнә. Бу уңайдан мал табиблары тарафыннан ветеринария чаралары, аңлату эшләре алып барыла. Кошлар үлгән очракта яки шикле билгеләр табылганда кичекмәстән ветеринария хезмәтен чакырту зарур. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.